Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухәммәд ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әмма бәгъд. Барча мактау һәм сәнәләр Раббыбызның Аллаһ Субхану ва Тааля бер үзенә генә тиешле, ул гына безне шушы тулы юлга күндерүче һәм безгә һәр вакытта да ярдәмен биреп торучы, шушы хаклыкны безгә алып килгән сөекле Пәйгамбер саллаллаһу алейһи дә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм без үткән дәресләрдә гарәп телен, гарәп теле дәресләренә керешеп, башлап җибәргән идек. Һәм менә бүген шушы китаптан диек, икенче дәрескә керешербез, исегезгә төшереп китәбез. Без менә шушы дәрестән, шушы китаптан гарәп теле дәресләрен башлап җибәрдек, шулай бит. Бүгенге дәрестә 7 биттә икенче дәресне алырбыз. Анда нәрсә дигән? Әд-дәрсу әс-сани. Әд-дәрсу дәрес. Әс-сани икенче дип тәрҗемә ителә. Ягъни икенче дәрес. Үткән дәресләрдә без әйттек, гарәп телендә якында булган берәр предметка бу һәм шушы предметның исемен әйтәсебез килсә, без кулландык нәрсә? Һәдә, шулай бит? Һәдә. Мәсәлән, һәдә каләм. Һәдә нәрсә? Бәб. Һәдә мәсҗид. Ә хәзер ничек соң гарәп телендә әйтергә, мәсәлән, ерактагы әйберләргә, предметларга диек. Мәсәлән, тегендә еракта дигәндә. Мәсәлән, якында гына бу мәчет дибез. Ә тегендә теге яки шулай бит мәчет. Татар телендә без шулай әйтәбез. Теге мәчет ул. Теге ишек. Яки тегендә карале, нәрсә анда? Машина, мәсәлән. Тегендә кара нинди матур йорт. Ә гарәп телендә ничек әйтергә соң? Гарәп телендә без ерактагы берәр предметны күрсәтәсебез килсә, тегендә дип шулай бит. Без әйтәбез зәликә дип. Карагыз, Әмма гадәттә монда зә дип сузсак та әлиф язылмый, әмма белегез, монда кечтеки генә әлиф бар. Шуңа күрә зәликә дип сузабыз. Зәликә. Мәсәлән, еракта безнең гадәттә йолдызлар. Шулай бит? Без ничек әйтәбез тегендә еракта дип? Зәликә еракта тегендә, күктә кайда шулай нәҗм, йолдыз. Һәм китапка да карыйк әле анда беренче нәрсә дигән мәзәлика сорау бирә. Мәзәлика. Нәрсә ул ди тегендә ди, еракта ди. Мәзәлика. Тегендә еракта. Нәрсә ул ди? Зәлика тегендә ди, еракта ди нәрсә? Нәҗмун. Йолдыз ди. Нәҗм. Һәм карагыз, икенче юлга күчик әле, нәрсә дигән анда? Һәзә мәсҗидун. Бу мәчет. Вә, вә нәрсә булды әле безнең? Вә, үткән дәрестә искә төшерик әле, әйдә, кабатлап китик әле. Вә, нәрсә әле ул? Вә, әйе, һәм. Шулай бит. Вә ди, зәликә бәйтун. Тегендә ди, еракта. Нәрсә ди? Бәйтүн. Үткән дәрестә алдык бит әле. Нәрсә әле ул? Кешеләрнең тора торган җире. Нәрсә дип йөртелә? Әйе, йорт, өй. Бу якында һәҙе мәсҗид ди, һәм ди тегендә еракта нәрсә ди? Йорт ди. Монда һәҙе мәсҗид, бу мәчет ди. Вә зәликә тегендә еракта йорт ди. Киттек. Өченче җөмлә нәрсә? Хәзә хисан ди. Менә бу якында гына. Хәзә бу айгыр, ат. Ә тегендә еракта вәзәлика еракта нәрсә ди? Химар ди. Ишәк ди. Аңладык име? Хәзә менә монда якында. Нәрсә? Хисан. Менә бу якын. Хисан, ат, айгыр. Ә тегендә еракта, әллә кая, зәлика химар ди, ишек, ишәк ди. Сорау бирә дүртенче җөмлә. Әзәликә кәлбун? Теге еракта этме ул? Сорау бирә. Ә теге үт этме ул ди. Әзәликә кәлб ди. Нәрсә ди, дусты? Лә! Нәрсә әле ул лә үткән дәрестән? Искә төшерик әле. Лә! Искә төшерик әле, әле, башны эшләтик әле. Лә! Юк. Юк. Лә зәлика кыйт. Тегендә нәрсә ди? Мәче ди. Шулай бит. Киттек. Мә зәлика. Нәрсә ул тегендә? Нәрсә дип язылган анда? Зәлика сәрирун. Нәрсә менә бу? Сәрир. Йоклый торган шулай бит, сәрир, кровать. Тегендә ди, кровать ди. Һәм карагыз, аңлар өчен безне әзрәк күнегү. Нәрсә ди? Инде анда алтынчы сүз мән һәдә кем бу ди? Һәм вә мән зәликә монда якында гына менә бу кем ди? Менә бу нинди абый бу ди? Монда якында гына. Вәди хәмди вә мән зәликә. Ә тегесе кем ди? Тегендә кем ул ансы ди? Җавап бирә. Җиденче җөмләне карыйк әле китаптан. Һәҙә ди, бу якында гына ди, һәҙә мөдәррис ди, бу мөдәррис абый. Кем булды әле ул мөдәррис абый? Ә, ничек аның тәрҗемәсе? Укытучы. Мөдәррис. Мөдәррис. Һәҙә мөдәррис, бу укытучы ди. Ә вәзәликә, ә тегесе ди, тегендә еракта булганы. Монысы кем? Кемгә ошаган бу? Мөһәндис. Мөһәндис кем булды ул? Яңа сүз шулай бит. Үткән дәрестә алмаганы юк менә. Мөһәндис. Муһән Тисүн. Муһәндис инженер була. Муһәндис инженер. Монда ди, бу якында ди, һәдә. Мудәррис бу укытучы ди. Вә зәликә теге ди. Ул ди кем ди? Кем? Муһәндис, инженер ди. Мә зәликә Нәрсә ул ди, теге ди, тегендә ди. Зәликә хаҗар. Нәрсә бу? Авыр, ах, күтәреп булмый. Нәрсә ул? Хаҗар, таш. Хаҗар. Хаҗарул әсвәд, кара таш дип әйтәбез бит. Хаҗарун. Хаҗар таш була. Мәзәликә. Нәрсә ул тегендә? Нәрсәгә ошаган? Зәлика авыр аны күтәрергә, шулай бит? Зәлика хаҗар. Теге ди, таш ул ди. Хәҙә сүккәр бу ди. Нәрсә менә бу? Әйе, без ярата торган чәйгә салып эчәбез. Нәрсә? Сүккәр. Шикәр, сахар, сүккәр. Нәрсә ул? Ничек язабыз сүккәрне? Яңа сүз. Сүккәрун. Сүккәр шикәр дип тәрҗемә ителә. Сүккәр. Шикәр. Чәйгә болгатабыз. Шулай бит? Һәдә сүккәр. Бу нәрсә бу? Шикәр ди. Әвә һәм ди зәликә тегендә еракта ләбәнун ләбән. Нәрсә ул ләбән? Ләбәнун. Ләбән кефир була. Кефир. Нә гарәп иленә барсагыз, шулай бит. Мәдинә, Мәккә, хаҗга, гомрәгә. Белегез, ләбән ул кефир. Чөнки шундый бер кызык вакыйга булган. Ләбәнне сөт дип өйрәндек тә, Шунда э, гарәп иленә баргач, без бит инде татарлар сөтле чәй эчәргә яратабыз. Шулай бит кибеткә кереп, ләбән бирегез әле дип әйттем дә, ләбән биреп җибәрделәр. Чәй ясап, чәйгә салуым булды инде, җебеп китте шулай бит. Нарга ачыкланды. Ләбән дип йөртелә анда, ләбән дип языла нәрсәгә? Кефирга. Ә сөт хәлиб була. Хәлиб. Монысы инде китапта юк, бу сезгә инде өстәмә. Шуңа күрә хаҗга барыпмы, гомрәгәме, берәр галәп йөренә барсагызмы, сөтле чәй эчәсегез килсә, ничек сорарга кирәк? Хәлиб дип. Хәлиб, хәлиб сөт була. Һә, карыйбыз анда күнегүләр, шулай бит? Икенче дәрес кыска гына, шушы кечкенә генә тема диек һәм күнегү килә. Иң беренче анда әйткән языгыз дигән. Моны әйткәнебезчә, үткән дәрестә ничек дәфтәргә матур итеп, төзек итеп укып, язып куярга гына кирәк. Нәрсә дигән иң, иң беренче бер дигән саннарын үткән дәрестә өйрәнгән идек. Бер дип язылган. Һәдә сүккерун дигән. Бу шикәр. Шикәрнең нәрсә икәнен белдек. Чәй эчәргә яратабыз. Вәзәликә тегендә ди ләбәнун кефир ди. Язып куябыз. Һәм икенче мән зәликә кем ул ди? Теге кем ул? Сорау бирә. Зәликә мөдәррис. Инде бу бит теге ерактагы теге, теге бит ул нәрсә? Кем? Мөдәррис, укытучы бит ул ди. Зәликә мөдәррис. Укытучы ул теге. Сорау бирә өченче, Әзәликә кыттун. Тегендә мәчеме соң ул ди? Мәче йөриме ул нәрсә ул ди? Мәчеме ул ди? Зәликә кыттун. Ла юк, зәликә кәлбун. Теге еракта эт бит ул ди. Кәлбун ди. Мә һәҙе? Нәрсә бу? Һәҙә хәҗәр. Бу таш ди. Димәк, бүгенге дәрестә без аңладык. Нәрсә? Гарәп телендә ерактагы берәр предметны, берәр нәрсәне күрсәтәсебез килә икән. Һәзи дип әйтү дөресме? Юк. Без әйтергә тиешбез зәликә дип, тегендә каядыр еракта. Ә безнең якында гына, менә монда гына булса, шушы якын тирәдә, шулай бит? Без әйтәбез ничек? Һәзә дип. Димәк, һәзә якында, зәликә еракта. Менә бүген дәрестә без шуны аңларга тиешлебез. Зәликә. Карагыз, тагын бер әйбер генә файда бирәм. Һәзә һәм зәликә ират җенесендә булган сүзләргә әйтелә. Мужской родка. Без бит үткән дәрестә менә һәзихи белән әз генә генә кыскача гына танышкан идек. Хатын-кыз җенесенә дип. Анысы әле киләсе дәресләрдә булачак. Белегез, һәзә дә, зәликә дә ул әйтелә нәрсә? Ират җенесендә булган сүзләргә, мужской родка. Шуны иң мөһим истә калдырыгыз. Аллаһ Субхану тәгалә шушы дәресләрнең файдалы булсын ие. Кечкенә генә бер адым, тамчы булсын ие шушы э, гарәп телен өйрәнергә ярдәмче булсын ие шушы дәресләребез. Аллаһ Субхану тәгалә ихластан, кабуллардан кылсын ие кечкенә генә шушы изгелегебезне. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.